репортажа. Гаепләнүче Илназ Галәвиев журналистларның сорауларына җавап бирми. Йөзен яшерә, суд барышында күпчелек вакытны башын иеп утырды. На основании собранных по уголовному делу доказательств Җинаять эше дәвамында җыелган дәлилләр буенча Илназ Галәвиев кеше үтерүгә теләү, шул исәптән кеше яшьтәгеләрне үтерү һәм үтерергә теләү, шартлаткыч маддәләр ясау һәм саклау, шулай ук чит кеше милкенә белә торып зыян салу маддәләре буенча гаепләнә. уничтожение и повреждение чужого имущества. Тикшерү материалларыннан билгеле булганча, 11 майда ул кылган гамәлләр 9 кешенең үлеменә китерә, 7се балалар. Әлеге фаҗигадә 600-дән артык кеше зыян күрүче булып санала. Шуларның берсе Наил Сәгъдиев. Ул көнне аның 3 баласы мәктәптә булган, 8нче сыйныфтагы улының сәламәтлегенә зур зыян килә. Иде бу тема турында бик сөйләшергә тырышмыйбыз, балаларны искә төшерергә инде. Подробностьләрне, детальләрне искә төшерергә тырышмыйбыз. Бу фаҗигадә Волковлар кызларын югалта. Әти кеше гаепләнүчегә иң кырыс җәза бирүләрен сорый. Ул бит үз акылында башын иеп утыра, беренче вакытларындагы кебек үзен аңлаешсыз тотмый. Бүген Илназ Галәвиев эше буенча суд утырышы башландыгына, гаепләнүчегә һәм зыян күрүчеләргә хокукларын аңлаттылар. Дәүләт ягыннан гаепләүчеләр төркемен Татарстан прокуроры Илдус Нафиков җитәкли, әмма бүгенге утырыш озак бармады. Судка Вологда өлкәсеннән бер гариза алынган. Андагы юрист Илназ Галәвиевнең адвокаты булырга теләвен яза, әмма үзе килмәгән. Прокурор моны этика кагыйдәләрен үтәмәү дип атады. Ходатайство о том, что имеется еще защитник по соглашению, поступило лишь 7 ноября, то есть за 2 дня до нашего судебного заседания. Шулай ук 11 ноябрьдә Илназ Галәвиевнең сак астында тоту вакыты чыга. Прокурор аны озайтырга тәкъдим итте. Әмма судья карарын укый башлаган вакытта югары суд бинасында сигнализация тавышы ишетелде. Эвакуация игълан иттеләр. Татарстанның югары суды бинасыннан тиз арада суд утырышында катнашучыларны, зыян күрүчеләрне, журналистларны, хезмәткәрләрне барысында урамга чыгардылар. Хәзерге вакытта Росгвардия вәкилләре бинаны әйләндереп алды, анда беркемне дә кертмиләр, эштә кинологлар эшли. Шикләйбер табылмады, суд утырышы гадәттәгечә дәвам итте. Судья гаепләүчене тагын 6 айга сак астында калдырды. Бүген Татарстанның югары судында Галәвиев Илназга карата эш каравы башланды һәм бүгенге утырышта аңа мера пресечениены озайттылар 6 айга. Безнең бу эштә 600-дән артык зыян күрүчеләр бар. Кайбер зыян күрүчеләр, алар гражданский иск белән мөрәҗәгать иттеләр судка о взыскании морального вреда. Нәтиҗәдә Илназ Галәвиевнең адвокаты булырга теләгән юрист килмәү сәбәпле утырышны кичектерделәр. Чираттагы суд утырышы 15 ноябрьгә билгеләнде. Алга таба шаһитләрдән, зыян күрүчеләрдән сорау алачаклар. Дәлилләр тикшереләчәк, шулай ук гаепләнүченең үзеннән сорау алу планлаштырыла. Шуннан соң гына карар игълан ителәчәк. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.